نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Бөтен аләмнәрне юктан бар кылып, үзенең рәхмәте белән, иксез-чиксез нигъмәтләре белән тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез һәм мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тәгалә Коръәндә Фуссиләт сүрәсендә дөньядагы иң хәерле сүзләрне сөйләүчеләр турында әйтә. Иң хәерле сүзләрне сөйләүчеләр, иң яхшы, иң күркәм булган сүз сөйләүчеләрне кемнәр дип Аллаһ Тәгалә сорау бирә. Бу бирә торган сорау, сорауның җавабы билгеле, һәм Аллаһ Тәгалә инде ул сорауга шунда ук җавапны бирә, һәм булачагы юк ди, ул кешедән дә хәерлерәк сүз сөйләүче юк ди. Нинди кеше ул? Ул безнең арабызда кем булырга да мөмкин. Ләкин иң мөһиме ул мөселман булырга тиеш. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва ман ахсану каулан" Иң яхшы сүз сөйләүчеләр арасыннан иң хәерлесе, иң яхшысы кем? Миммән да'a илаллаһ. Аллаһка чакыручы кешедән дә яхшырак сүз сөйләүче бармы ди? Юк. Әгәр дә берәү Аллаһ Тәгалә юлына чакыра икән, ул кеше иң яхшы сүз сөйләүче булганга күрә, чөнки Аллаһ Тәгаләнең сүзе иң хәерле сүз, иң дөрес юл ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең юлы. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз бу кешене иң хәерле сүз сөйләүчеләрдән саный. Һәм бу кешенең сүзенә караганда бүтән кешенең сүзе ди иң яхшы сүз була алмый. Миммән да'a илаллаһ. Аллаһка чакыручы. Ягъни Аллаһка чакыручы, Аллаһның диненә өндәүче. Ләкин җәмәгать, әгәр дә Коръәннең тәфсирен, гарәп телен аңламаган кешеләр инде тәфсирен укып карасалар, Аллаһ юлына өндәүче кешеләрнең сүзләрен бер вакытта да күпчелек кешеләр кабул итмәгәннәр. Адәм алейһиссәламнән башлап, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә хәтле. Карагыз, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм 40 яшенә хәтле Мәккә шәһәрендә яшәп, халык арасында дан казанган һәм анарга Мәккә гарәпләре, тирә-юньдәге бөтен халык Мухәммәдул Әмин дип әйтә торган булганнар. Туры сүзле, ышанычлы Мухәммәд. Садыйк, һәрвакытта дөрес сөйләүче. Укый-яза белми, укый да белми, яза да белми, ләкин ышанычлы кеше. Әйберне тапшырсаң да ышанычлы, сүз сөйләгән вакытта да ышанычлы, халык арасында ышаныч казанган кеше, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм 40 яшендә пәйгамбәр булганнан соң ничек анарга каршылык башланды, җәмәгать? Анарга нинди генә исем кушмадылар. Әл, әлбәттә, ялганчы дип әйтә алмадылар. Сихерчы диделәр, мәҗнун диделәр, шагыйрь диделәр. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз әйтә, Ислам диненә өндәгән кешеләр, ди, шушындый авырлыклар белән очрашачаклар, ди. Ул хәтта бөтенләй ислам диненә катнашы булмаган кешеләргә генә түгел, ислам диненә катнашы булган, мөселман булган кешеләргә сөйләгән вакытта да күренә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте: Әхәббул кәлам илаллаһ. Аллаһ Тәгалә өчен ди, иң хәерле сүз нинди сүз? Моны пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Хадис сахих. Субханaka Аллаһумма ва бихамдика Субханaka Аллаһумма ва бихамдика ва табарака исмука ва та'ала җаддука ва ла илаһа гайрук. Әй Аллаһ, син бөтен кимчелектән пакь. Намазны башлаган вакыт әйтәбез, Субханәкә Аллаһуммә, бөтен кимчелектән пакь син. Синең бер гаебең дә юк. Һәм без бер гаеп тә табарга тиешле түгелбез. Шуның өчен әйтәбез, Субханәкә Аллаһуммә вә бихамдикә, бөтен мактау сиңа. Вә тәбәрәкә исмукә, синең исемең мөбарәк. Синең исемең белән эшләнгән бөтен эш мөбарәк була. Ягъни бәрәкәтле була. Синең исемең белән бөтен эшне ничек кенә эшләсәк тә мөбарәк була. Вә тәбәрәкә исмук. Вә тәгалә җәддук. Синең дәрәҗәң, синең олуглыгың бөек. Вә лә иләһә гайрук, һәм синнән башка иләһ юк. Иң яхшы, Аллаһ Тәгалә ярата торган иң яхшы сүз шул. Ә иң начар сүз, вә әбгадул кәлам, соңыннан әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, вә әбгадул кәлам иләллаһ. Иң Аллаһ Тәгаләнең каты ачуын китерә торган сүз нәрсә? Изә кыйлә лирраҗули иттакиллә. Әгәр дә берәүгә икенче берәү бер ярамаган эшне күрә дә, иттакилләһ дип әйтә. Ягъни Аллаһдан курык. Яки урысча әйткәндә, побойся Аллаһа. Ярамый бу эшне эшләргә. Тукта бу эшеңнән. Ягъни ул кешегә әйтәсең, яки ул кешегә әйткән вакытта хатыныңа әйт дип әйтәсең. Кызыңа әйт дип әйтәсең. Ярамый бу эшен. Болай йөрүдән туктасыннар. Ялангач йөрмәсеннәр. Җәйнең эссесе бит, эссе бит дип әйтмәсеннәр. Җәһәннәм эссесе эссерәк. Дип әйтәсең дә, ул кешеләр ди әйтә ди. Галәйкә би нәфсик. Үзеңне бел. Үзең яхшы мәллә? Дип әйтәләр, ди. Иң әшәке, иң явыз, иң начар кешенең сүзе, ди. Абгадул кәлам. Әгәр дә җәмәгать шуның өчен берәү, кем дә булса берәү, мөселман, мөселманның көзгесе, әгәр дә берәү, икенче берәү безгә килеп, менә синең бу кимчелегең бар, кеше алдында әйтми инде, микрофонны кабызып кычкырмый, Менә фәлән кеше шундый дип. Ул кешенең үзе янына барып, Ялгыз гына, үзенә, Кардәш, син бу эшне дөрес эшләмисең, бу эшең начар. Менә бит Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә, менә бит аның пәйгамбәре нәрсә дип әйткән, тукта бу эшеңнән дип әйткән вакытта, тегесе, Әй, кардәшем, Алланың рәхмәте яусын дип әйтергә тиеш. Нәсыйхәтең өчен рәхмәт дип. Ләкин тарихта алай әйтүчеләр аз. Шугайб алейһиссәлам вәгазь сөйләгән вакытында әйтә, Насахту ләкум ва насахту ләкум. Сезгә нәсыйхәт бирдем, вәләкин ла тухиббунан насихин. Ләкин сез нәсыйхәт бирүчеләрне яратмыйсыз, ди. Без аны күрәбез, җәмәгать. Күрәбез. Нәрсә эшең бар безнең гаиләдә? Безнең ничек йөрүебездә нинди эшең бар? Үзеңнең балаларыңны кара, үзеңнең хатыныңны кара. Ничек телим, шулай йөрим. Ягъни бу әшәкелек, бу аңламау, бу наданлыкның аргы теге ягына чыккан кеше җәмәгать. Йомшак, матур иттереп, анарга бәхет телисең, җәннәткә юл күрсәтәсең, менә сиңа җәннәт, менә сиңа баштан дөнья җәннәте булачак, кардәшем, аннары соң сиңа ахирәт җәннәте булачак дип әйтәсең. Ләкин күргәнегез бармы, җәннәткә чакыра торган кешенең сүзенә шушылай җавап биргәнне? Җәннәткә керә, сиңа юл күрсәтәм бит. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен сиңа юл күрсәтәм, синнән Аллаһ риза булсын дип әйтеп чакырасың да, ул кеше әйтә, миңа нәрсәгә җәннәт, миңа нәрсәгә Аллаһның ризалыгы, әллә үзем белмәм дип уйлыйсыңмы? дип әйтеп җавап кайтара. Менә бу, җәмәгать, галәйкә би нәфсик. Үзеңне бел дип әйткән кешенең сүзе, иң начар, иң каты ачуын китерә торган сүз Аллаһ Тәгаләнең. Ни өчен, җәмәгать? Теге чакыручы кеше, ул фәрештә түгел. Аның да гаебе бардыр. Ләкин син ул вакытта аның гаебен эзләмә. Әллә син үзеңнең кем икәнлегеңне оныттыңмы, димә. Әллә кайчандыр эчеп йөри идең, димә. Әле үзең кайчан гына намазга бастың, димә. Яки кызы, әле үзең генә кайчан яулык бәйли башладың, кырыкта гына, илледә генә яулык яптың бит әле, димәсен. Алейкә би нәфсик, димәсен. Чөнки бу Аллаһ Тәгаләнең каты ачуын китерә торган әйбер. Бу, җәмәгать, минем сүз түгел. Абгадул, абгадул кәлам илаллаһ. Иң каты ачуын китерә торган сүз. Үзен белсен, үзенең гаиләсен карасын, үзенең балаларын карасын. Юк, җәмәгать. Болай булмый. Кыямәт көнендә шушы кешеләр килеп, ислам диненә өндәгән кешеләр янына килеп, син безне җитәрлек дәрәҗәдә каты иттереп чакырып чакырмадың, ырышмадың дип әйтәчәкләр. Кайбер кешене ырышасың да, Кайбер кешене матур иттереп дәшәсең. Юмалап. Юмалап дигән сүз инде әзрәк кызыктырып, чөнки үзеңчә кызыктырмыйсың. Үзебезчә кызыктырырга хакыбыз юк. Аллаһ Тәгалә нәрсә әйткән, кызыктырабыз шушылай. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм нинди вәгъдәләр биргән, шулай иттереп кызыктырабыз. Һәм менә шушылай кызыктырган вакытта да, орышкан вакытта, ачуланган вакытта да Ул кешеләрдән, җәмәгать, яхшы сүз ишетергә туры килми. Ләкин бу, җәмәгать, бу гадәт. Бу электән килә торган халыкның гадәте. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шуның өчен пәйгамбәребезгә әйтә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Фәлә яхзунка каулухум. Кайвакытта, җәмәгать, Коръәнне укый-укый аңлыйсың. Һәм менә шушы Үз колагың белән кешеләрдән начар сүзләр ишеткән вакытта гына пигамбәребезнең хәлен аңлап була икән. Югыйсә болай гына аңлап булмый. Мин моны аңлап, аңлап бетерә алмый идем элгәре. Фәлә яхзунка каулухум, инна нәгъләму ма юсирруна ва ма югълинун. Анарга нинди генә әшәке сүзләр әйтмәгәннәр. Гомерең буе туры сүзне сөйләп, сиңа сихерче, сиңа шагыйрь, син тилергән, дип әйтсеннәр әле бөтен шәһәр белән. Өстеңә юынтык сулар сипсеннәр. Намаз укыган вакытында, сәҗдәдә вакытта Дөянең, корбанга суелган дөянең эчәкләрен китереп ыргытсыннар синең өстеңә. Нәрсә өчен җәмәгать? Саллаллаһу алейхи ва саллям. Мәккәдән Мәккәдән китә Таиф шәһәренә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Дингә өндәргә, Аллаһны юлына чакырырга. Ник арак эчмисез дими. Ник зина кылмыйсыз дими. Ник кешеләр үтермисез, ник сугышмыйсыз дими. Ник хатыннарыгызны аермыйсыз дими. Ник миңа акча бирмисез дими. Ник миңа иң матур кызыгызны миңа хатынлыкка бирегез дими. Талашмый, Аллаһ юлына чакыра. Нәрсә эшлиләр җәмәгать? Ташлар белән бәреп куалар. Бөтен тәне канга буяла. Мобәрәк булган тәне. Монда җәмәгать сүз генә түгел. Ләкин җәмәгать шулай да пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вә сәлләм калебен җәрәхәтләгән нәрсә сүзләре була таш кына түгел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәлә яхзунка каулухум". Кайгыга салмасын сине, эй Мөхәммәд, аларның сүзләре. Кайгырма, ди, алар өчен, ди. Без аларның, ди, эчтән нәрсә сөйләгәннәрен дә беләбез. Нәрсә уйлаганнарын, ягъни. Нәрсә йөрткәннәрен күңелләрендә. Нәрсә кычкырып тыштан сөйләгәннәрен дә белеп торабыз. Нәрсә өчен? Раббыбыз Аллаһ аңа гыйбадәт кылыгыз дигән өчен шуның хәтле газап күрде бит җәмәгать. Шуңа күрә без, әгәр дә Аллаһ сүзен, пәйгамбәрнең сүзен сөйлиләр икән берәрсе, без анарга рәхмәт әйтергә тиешбез. Чөнки ул Аллаһ сүзе. Чөнки ул кешеләрне коткара торган сүз. Карагыз, җәмәгать, Ибраһим аләйһиссәлам әтисе Азарны дингә өндәгән вакытта, Я әбәти, лимә тәгъбуду шайтан? Ник шайтанга гыйбадәт кыласың инде? Кулы, аягы йөрми торган, колагы, колагы ишетми, күзе күрми торган, алларына куйган ризыктан бер чебен килеп ризыкларын алып киткән вакытта да алар бит бер нәрсә эшли алмый, чебен дә куа алмыйлар бит дигәч, Ибраһимның әтисе җәмәгать, ят кеше түгел, яраттымы шул сүзне? Юк. Нәрсә ди? Лә илләм тәнтәһи я Ибраһиму лә тәку лә әрҗүмәннәк. Үз кулым белән таш белән бәреп үтерәм хәзер ди, әгәр туктамасаң ди. Дингә өндәүне яратмаганнар бер вакытта. Халыкның күбрәге яратмаган. Үзенең газиз улына әйтә, таш белән бәреп үтерәм ди. Күземнән югал. Нух галәйһиссәлам чакырган вакытта, Нух галәйһиссәламгә шулай ук әйттеләр, Лә илләм тәнтәһи я Нуху, Әй Нух, әгәр туктамасаң, җәмәгать 950 ел дингәндә, Аллаһка чакыру, Аллаһның юлына чакыру. Лә илләм тәнтәһи я Нуху, Ләтәкүнәннә минәл мәрҗумин, әгәр туктамасаң, син таш белән бәрелүчеләрдән булырсың. Шуннан соң бит инде Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә кулын күтәреп дога кыла, Әй Раббым, минем кавымым мине ялганга тотты. Үзең аларны һәлак ит. Шуннан соң туфан суын җибәрә Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә. Ахырлары хәерле булмый аның өммәтенең. Ләкин аңа ияргәннәр котыла. Шуңа күрә җәмәгать, адәм баласының нәфесе бар. Нәфес дигән әйбер кешене һәлак итә дөньяда вакытта. Нәфес, нәфескә хуҗа була алмаган кешеләргә нәфесләре хуҗа булып, аларны түбәнгә төшерә. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә, нәфесегезне буйсындырыгыз, ди үзегезгә. Башка пәйгамбәрләргә. Лот галәйһиссәлам аларны турыдан-туры әшәкелектән тыйды. Ягъни капма-каршы булган җенесләр зина кылалар иде. Хатыннар хатыннар белән, ирләр ирләр белән зина кылган вакытларында. Аллаһ Тәгалә Лут галәйһиссәламне җибәрде. Иннәкум ләтәтүнә риҗалә шәһвәтән мин дунин ниса. Нишләп сез шушы әшәкелекне эшлисез дип әйткәннән соң, Ә пычрак бу, әшәкелек бит бу дигәннән соң, нәрсә дип әйттеләр? Әхриҗу әла лутин иннәһум уна мин карьятикум иннәһум уназун ятатаххарун. Чыгарып ташлагыз шәһәрдән Лотны һәм аның гаиләсен, алар бик чиста халык дип әйттеләр. Үзләренең әшәкелекләрен белгән өстә. Яраттылармы җәмәгать? Яратмадылар. Шуңа күрә бөтен пәйгамбәрләр, 124 меңнән артык пәйгамбәр килде дөньяга. Аллаһ Тәгалә әйтә, Фәәксәрухум фасикун, дөньядагы кешеләрнең күбрәге фасиклар, ди, бозыклар. Шуның өчен, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безгә, Мөхәммәд өммәтенә әйтә, Кунтум хайра уммәтин, ди, сез иң хәерле өммәт булдыгыз, ди. Дөньяда бик күп өммәтләр булды, общиналар булды. Шушы өммәтләрнең иң хәерлесе Мөхәммәд өммәте. Ни өчен иң хәерле? Тәэмуруна бил мәгъруф. Яхшы эшләргә, Аллаһ риза булган, була торган эшләргә өндисез, ди. Вә тәнһәүнә ганил мөнкәр. Һәм мөнкәр булган, бозык, начар булган эшләрдән тыясыз, ди, җәмәгать. Менә бу иң хәерле эш. Менә шушы иң хәерле эшләрне эшләүчеләрдән булсак иде барыбыз да. Һәм инде, җәмәгать, ару-талуны белмичә, бөтенебез дә, барыбыз да Аллаһының юлына өндәргә, начарлыктан тыярга, фәхешлектән, бозыклыктан тыярга һәм Аллаһ Тәгалә кушкан, пәйгамбәребез өйрәткән изгелеккә өндәп яшәргә безнең бурычларыбыз. Һәм инде, җәмәгать, безне кемдер изгелеккә, кемдер яхшылыкка чакыра икән, ул вакытта без анарга шатланып җавап кайтарырга, рәхмәтләребезне әйтергә, нәсыйхәт өчен рәхмәт дип әйтергә һәм шушы юлга кереп, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәтен тотып яшәүчеләрдән булуны Аллаһ Раббыбыз насыйп итсә иде барыбызга да. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.